Питреш районының Шәлі ғымын бөлім беру мәктәбі һәм Турғай балалар бақшасы территориясында ауыл оқытушысы 2022 конкурсының финалы узды. Қонаққа біз оның жеңушілерін шақырдық. Балық Бистәсі районы Яңа Арыш орта мәктәбінің физика-информатика оқытушысы Руслан Дамирұлы Нәбиулин һәм Биіктау районы Әлдірміш орта мәктәбінің биология оқытушысы Гүлназ Мансур қызы Сабирова исәнсіз хөрмәтле қонақларыбыз. Хайырлы күн. Ауыл оқытушысы 2022. Иң әуәл тәбрикләп китәсе килә. Бұл зор статус, әлбәттә, еме? Чөнки оқытушы болу ол өзі бір мәртәбә болса, әлі ауыл оқытушысы бүгінгі күнде икіләтә зор дәрәжә. Құтлыйбыз һәм сұрау береміз. Менә бұл неден ғибарат бұл бәйге ауыл оқытушысы? Дөресен әйткәндә, мин беренче тапкыр ишетәм. Бұл бәйге турында үзегез белгән кадәр сөйләсәгез иде. Бәйге безнең инде иң беренчедән эссе белән башлана. Яисә инде безгә темалар берілейді, шушы темаларны сайлап алабыз, һәм эссе язабыз. Эссе язабыз даган бит, бу беренче этап. Эссе язганда, шушы кайсы яхшырак була инде, эсселәрнең инде сайлап алына җиңүчеләр. Аннан соң башлана икенче этап. Икенче этапта дәрес эшкәртмәсе бирергә кирәк иде, Мәгариф журналын, Мәгариф редакциясына җибәрәбез бит инде бу дәрес эшкәртмәсен. Дәрес эшкәртмәсе үзебезнең фәнгә багышланган инде. Бұлар барысы да хәзерге тел белән әйтсәк дистанцион рәвештә башкарыла инде. Сез кайда бармысыз? Сез үзегезнең эш урыныннан укыткан җирләрдән башкарасыз, эшлисез, 2 этапны шулай узасыз. Әйе. 2 этапны узабыз. Һәм инде шушы икенче этаптан да җиңүчеләр безнең инаннары бардык Шәле мәктәбенә. Шәле мәктәбендә үзебезнең мастер-классларны күрсәттек. Монда инде аңлавымча, сез беренче тапкыр күргән, таныш булмаган балаларга сез дәрес бирергә тиеш идегез. Гөлназ ханым, менә ничегрәк узды сезнең бу? Менә мин истәп тагын шуны әйтәсем килә, беренче этапта укытучының фикерләү сәләтен ачтылар минемчә. Ни дәрәҗәдә фикер йөртә ала ул. Икенче этапта безнең дәресне оештыра белү сәләтен күрергә теләделәр. Өченче этапта без менә бер белмәгән укучылар белән ничек итеп эшли беләбез. Ул бит теге ияләнгән укучылар белән эшләү җайлырак, ә монда күпкә кыенрак. Без менә шул кыен ситуациядан чыга беләбезме? Менә шуны тикшерделәр кебек инде. Нинди кызыклы алымнар кулландыгыз шушы ачык дәрес вакытында? Бу һәрберегез үзегезнең профиль, үзебезнең фәнгә туры килгән дәресләр бит инде, әйме? Биология мәсәлән. Без төрле яктан үзебезне ачырга тырыштык инде. Без монда төрле технологиялар кулланганыбызны күрсәтергә тырыштык. Мәсәлән, проблемалы укыту дибез бит инде. Төрле инновацион технологиялар куллану бик мөһим бит инде. Менә шуларны күрсәтергә тырыштык. Бәяләү нинди критерий буенча барды? Анда сезнең шул ук белем дәрәҗәгезне, нидер тактиканы да әлбәттә бәяләгәннәр әйме? Аралашу сәләтен. Иң мөһиме балаларда менә күзләрендә ышкын күренсә, безнең дәрестән соң инде. Хәтта хөкемдарлар әле сорауларда бирделәр. Тагын бу апагыз белән нинди дәрес үткәрәсегез килә дип инде. Ничә укытучы җыелды? Бу Татарстан укытучылары бит инде. Ничә укытучы җыелды бәйгегә? Беренче турда 200-дән артык укытучы, икенче турда калды шуның 30 укытучы. 30 укытучыдан тагын 3нче турда калды 8 укытучы, 2 тәрбияче. Шушы 8 укытучы арасыннан без 3нче турда 1нче, 2нче, 3нче урыннарга ярыштык инде. Алар бөтенсе дә 8 дә булай җиңүчеләр рәтендә. Җенескә бүленмәде дип аңладым, монда ир-атлар да, хатын-кызлар да катнаша иде. Менә хөкемдарлар дидегез сез, кемнәр иде соң алар? Безнең ул гаилә һәм мәктәп Мәгариф журналының редколлегиясе иде. Әлбәттә, фән министрлыгыннан да бар иде. Ул безнең зур хыял иде инде аларны күрү. Шын бәйрәм булган инде, әйме сезнең? Ул безнең өчен зур бәйрәм булды, әлбәттә. Үзегезнең дә шушы һөнәр сайлау тарихлары белән дә таныштырып китсәгез иде, ничек булды менә шушы һөнәргә килү? Менә башлыйга әле без Руслан әфәндедән. Чөнки хатын-кызны без укытучы итеп күрергә ияләнгән. Ә менә ир-атның шушы профессияны сайлавы өчен ниндидер бер җитди сәбәпләр булырга тиеш. Нигә калса, яисә ул гаиләдән килә, яисә ниндидер үзенең шәхси максатлары. Руслан әфәнд. Мөгаен бу гаиләдән киләдер инде. Минем әтием, әнием укытучылар. Шулай ук безнең туганнар да укытучылар. Минем дәвәни тоже укытучылар булганнар. Аларның дәвәнинең әтисе Габдурахман абин да ул тоже укытучы булган. Хезмәт укытучысы инде.
Яйсе безнең инде буыннар бик озакка китә инде тоже. Монда инде династия, һәм монда Әлбәттә. сайлау юлын күпчелек вакытта Руслан үзе дә түгел, гаиләсе хәл иткән инде монда. Шул аннарысын үземнең кичкенә вакыттан ук инде мин төрле физик күренешләр белән кызыксынырга ярата идем. Һәм менә бу шулай ук безнең кеше укытучыбыз, физик укытучысы, аның да хезмәте булгандыр инде. Шушы теләкләр белән дип әйтик, киттем укырга Казан дәүләт педагогика университетына. Анда инде безне бик көчле укытучылар укытты. Монда инде бер галимне генә инде әйтеп китсәм, бу инде безнең Әнвәр Нурәхмәтов Хуҗа Әхмәтов укытты. Шундый зур галимнәр белән аралашкач, миңа инде ул тоже күпмедер бер тәргеш биргәндер инде шушы профессияны сайлап алырга. Һәм менә Гөлназ ханым, сез дә ялгышмасак инде шундый зур династия вәкиле. Менә берничә айдан уңыш алыйм дисәң, иген утырт. 10 елдан уңыш алыйм дисәң, агач утырт. Гомерең буе кадер-хөрмәттә яшим, җирдә ис калдырыйм дисәң, балалар укыт дигән бер акыл иясе. Ничек матур әйтелгән. Менә минем дә әнием бөтен гомерен укытучылыкка багышлаган. Һәм без 4 бер туган, аларның бөтен тормыш иптәшләре, без барыбыз да укытучылар һөнәрен сайлаган кешеләр. Безнең хәтта эшебезнең дәвамчылары булып, балаларыбыз да мөгаллимлек юлыннан киттеләр. Бөтенегез бергә җыелганда бер. Әлбәттә, бөтенебез бергә җыелабыз да туган йортка, төп йортка. Һәм безнең ул елмайып бер-беребез белән бу безнең республика конференциясе, республика педагогик киңәшмәсе булды дибез инде. Сезнең стаж күпме? Минем үземнең 27 ел Әлдермеш мәктәбендә биология укытам. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, бездә бүгін кунакта авыл укытучысы 2022 бәйгесенең финалистлары иде. Шушы урында музыкаль